Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allahu Teala her barçabızını da kişi itip şu dünyaga getirdi. Kişi degen söz bu bik zor söz. Anı ikinci türlü aytkanda adam balası degen anlatması da var. Eğer de ihtibar etsek adam balası degen sözge mana şuşunda şu sözünü aytı bilen bitinesi öz ornuna kelip basır idi. Yer yüzünde nindigine kişiге karasak da ol adam balası. Yani bitini bizde bir atadan kelip çıkan kişilerdir. Dres bizning milletlerimiz, tillerimiz, aşağılan rızıklar, tırgan urunlarımız, vatanlarımız türlü. Hem Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de de şulay dip aytı. Ve cealnakum şagaiben ve qabaila ve şuuban lita'arafu. Biz sizni dünyaga getirdik, türlü millet hem kavimler itip öz ara tanışsın içindi. Менә шушы халыклар һәр берсе дә үз халкы булганга күрә, әлбәттә үз халкы белән горурлана. Татар халкы булсын, урыс халкы булсын, Чуваш Мари халкы булсын бездә яшәгән күршедә мәсәлән, шул ук англичаны булсын, шул ук немец булсын, бөтенесе дә үз халкы белән горурлана һәм үз халкын иң яхшы халык дип саный. Менә кай вакытта шушы халыклар үзләренең горурлыкларын чиктән аштырып җибәрәләр дә, инде алар горурланып кына калмыйлар, тәкәбберләнә башлыйлар. Ягъни безнең халкыбыз иң яхшы халык дип, башка халыклардан үзен истен куя башлыйлар. Мин әйтер идем, хәзерге вакытта килеп чыккан сугышларның төп сәбәбе шунда. Кемдер әйтә экономик сәбәп ди, кемдер әйтә ил җитми ди, җир җитми ди. Ләкин бит әгәр дә мәсәлән, синең күршеңнең хатыны матуррак икән, синең хатыныңа караганда, син бит кирип күршеңне үтереп аның хатынын алып чыкмыйсың. Ни өчен? Чөнки монда бар ниндидер курку, ихтирам итү. Я булмаса, монда ким дигәндә аның хакын хаклау дигән нәрсә бар. Ләкин син аны ихтирам итми башлыйсың, әгәр дә үзеңне аннан истин санасаң. Менә шул вакытта проблема башлана. Күрше илгә дә яу белән керәсең, әгәр дә син аны ихтирам итмәсәң. Үз халкыңны, үз кешеләреңне, үз халкыңда яшәгән балаларны тегеләрнең кешеләре һәм балаларына караганда истинрәк куя башласаң. Менә шуның өчен дә милләт аркасында, национализм аркасында бик күп сугышлар килеп чыга, мөхтәрәм кардәшләр. Бу проблеманы, национализм проблемасын һәр халыкта, һәр дәвр инде хәл итәргә тырышкан. Ләкин зур нәтиҗәгә ирешә бары тик ислам дине генә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу мәсьәләгә булай карарга куша. Халыкларны бердәм дус итәр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Беренчедән аңларга кирәк. Без төрле булсак та бер ата-анадан икәнне. Икенчедән, мөхтәрәм кардәшләр, шушы ата-анабызның балчык икәнен аңларга кирәк. Бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бөтенебез дә адәмнән, адәм балчыктан ди. Ягъни балчык ничек төрле булса да, кызыл җир, кара җир була, шулай бит. Ләкин булар бөтенесе дә бер җир затыннан. Без аларны айырып, тисләрен генә айырсак та, төрле исем белән атамыйбыз бит. Җир дибез бөтенесендә. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук әгәр дә ихтибар итсәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзеңдә булган менә шушы башка халыкка булган нәфрәтне бетерүдә безгә басым ясый. Хәтта нәрсә ди? Кем национализм өчен сугыша, үлә икән, я булмаса шушыңа чакыра икән ди, ул бездән түгел ди. Ягъни ул кеше мөселман түгел ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дин ягыннан милләтләрне, кавымнарны тигез итеп күрергә безгә әйтә. Ул гына түгел, Коръан-ы Кәримдә әйтә, бер халык бер вакытта да икенче халыкны мыскыл итмәсен ди. Чөнки бәлки сезнең берегез икенчесеннән яхшырак булып чыгарды. Чыннан да һәр бер халыкның да бит яхшы яклары булган кебек, начар яклары да бар. Ниндидер халыкны әгәр дә без алып карасак аерым, бу бигрәк артта калган халык кебек күренә. Ләкин анда булган яхшы яклар, истинлекләр синекен узып китәргә мөмкин. Һәм синең истинлекләр аларныкыннан истинрәк булырга мөмкин. Шуңа күрә дә чагыштырып караганда бөтен халыкларның да тигез икәнлеген күрә алабыз.
Biz bir-biribizga nechuk qararga tiyish? Biz bir-biribizga ihtirom bilan qararga tiyish. Менә син үз халкыңны, үз милләтеңне ничек яратсаң, теге кеше дә үз халкын, үз милләтен шулай ярата. Син үз халкыңны ничек рәнҗетүгә бирмәсәң, ул да үз халкын шулай рәнҗетүгә бирмәячәк. Шуңа күрә дә үз үзеңне ихтирам итсәң, син башка кешене дә ихтирам итәчәксең, башка халыкны да ихтирам итәчәксең. Һәм инде нәрсә өчен кирәк соң безгә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы тирелелек литагарафу дигән аятка кайтабыз. Аралашыр өчен, бер-береңне белер өчен. Менә шушы ирәнеп бер-береңнән, бер-береңнең яхшы якларын күреп, үзеңдә шуны кулланыр өчен. Кай вакытта шушы халыкларны ясалма рәвештә дуслаштыруны күрергә мөмкин. Мәсәлән, Совет чорында. Ул чорда барлыкка китерергә тырыштылар бер халык, советский человек. Бөтен халыкларны кушып, милләтләрне кушып, катнаш гаиләләр кырып, барлыкка китерергә тырыштылар бер уникаль кеше. Ул инде, димәк, милләт ягыннан, я булмасам да дин ягыннан да бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Ләкин бу барып чыкмады. Милли һәм халык мәсьәләсе Советлар Союзында чишелмәгән булып кала бирде. Бары тик аны кемдер куркып әйтмичә калды, ләкин шушы катнаш никахлардан туган балаларның да хәзерге вакытта проблема кичергәнен күрәбез. Ә проблема нәрсәдә? Әгәр дә ике халык бергә очраша икән, ике халыкның берсе юл куймыйча булмый. Чөнки яши алмыйлар алар. Әгәр берсе юл куя икән, ул гомер буе менә шушылай изелеп, үзенең милләтен, үзенең телен, халкын югалтып яши. Ә бу үз чиратында кайчан да булса бер яңа проблема булып туырга мөмкин. Менә шуның өчен дә инде үзара ихтирам, үзара аралашу, әмма шул ук вакытта бер-береңгә кымачауламау, кысылмау дигән нәрсә булса, шул вакытта халыклар дуслыгына, шул вакытта халыклар бердәмлегенә без бәлки ирешә алырбыз. Һәм динебез моңа бик нык ярдәм итеп тора. Башка диннәрне, башка халыкларны да ихтирам итәр өчен һәм аларга тигез карар өчен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.